Яшмә бүлмәһе республика байлыгының ысын хазинаһына әйләнәсәк. Башкортстан башлыгы Ради Хабиров Башкорт яшмәһе йорты музей һәм күргәзмәләр залы булдыру турында карар кабул итте. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Артель художестволы халык кәсепләре укыту җитештерү предприятие директоры урынбасары Рөстәм Минияров. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Рөстәм Хәнифович, шулай итеп, нимә ул Башкорт яшмәһе йорты дигән проект? Нимә һәм үзенчәлекле һәм ни өчен мөһим? Башкорт яшмәһе өйе, ул зур бер объект. Үзендә выставкалар бүлмәһе буласак. Выставкалар бүлмәһе нимәдә тора? Унда Башкортстандың байлыгын күрһәтергә. Ошо объектта үзебезнең Башкортстанда ниндидер байлыктар бар, шул байлыктарда күрһәтергә. Беренчедән, бунда Башкортстанның хазиналары, унда алтын аю, күп экспонаттар буласак, бүтәндә. Жаңа художественная галерея буласак. Буласак, унда ватан хакчылары көне, ватан хакчылары бүлмәһе аерым буласак. Шуны буласак инде унда картиналар галерея, унда иң билдәле картиналар хакланасак, һәм төп бүлмә булып яшмә бүлмәһе тора инде. Яшмә бүлмәһендә инде эшләр шул таштан эшләнгән эшләр буласак. Күргәзмәләр залында һез бына аю турында әйттегез. Алтын, аю формасындагы алтын. Димәк, бунда казылма байлыктарның күргәзмәһе булырга дип көтелә. Ул аерым бүлмәләр була. Унда берничә бүлмә була иде. Ул объект үзе 2000 квадратный метр, яшмә бүлмәһе 150 квадрат метрда буласак. Каядыр бүлмәләрдә тоже яшмә экспонаттар булар инде. Башкорт яшмәһе ул нимә һәммән кызыклы һәм нимә һәммән уникаль? Нимә менә мөһим Башкорт яшмәһенең йорты. Бездә бит Башкортстанда яшмә яткалыгы 450 километрга һузылган. Ул Учалы районыннан башлап, Әбиәли районы, Баймак районы, Хайбуллар районында бар. Һәм күп кенә халык, урындагы халык белмәй, бездә яшмә бар икәнен. Кыйммәтле таштар бар икәнлеген. Кыйммәтле таштар. Кыйммәтлеге хәзер ул драгоцен дип санала инде яшмә. Шуңа күрә без халыкка күрһәтергә, таныштырырга, яшмәнең матурлыгын күрһәтергә инде. Төп максат шул безнең. Ошо проект димәк. Ошо проектта. Эрмитажда бит инде менә Зимний дворецта тоже кулланылган күбеһе унда безнең Башкортстандың яшмәһе. Күп халык белмәй ул Башкортстандык икән. Башкортстан халкы белмәй дә унда безнең яшмәнең кулланылганын. Унда основном шул Учалы районындагы яткылыктагы яшмәләр кулланылган. Ничегрәк кулланылган дигәндә, ниндидер хүрәттәр эшләнгәнме, әле Унда вазалар бар. Калкан яткылыгының яшмәһеннән вазалар эшләнгән. Булдакай яткылыгының вазалар эшләнгән. Шуны Зимний дворецтагы агатовый комната. Ул основандай агатовый комната түгел, яшмә комната. Унда таштары эшләнгән Уразовский месторождение дигәндә шул. Безнең Башкортстандагы шулай. Учалы районы безнең Башкортстандагы. Мясной агат дип әйткәннәр инде ул Екатерина вакытында. Основанда ул яшмә. Безнең Башкортстандан сыгарылган һәм эшләнелгән әйберләр, димәк, иң төп музейда күргәзмәне бит әйтеп әйтергә мөмкин бүген. Нинди әйберләр эшләнә? Безнең ваза тинеге тагы нимәләр эшләнә яшмәне? Яшмәнең да ваза и күп плакаттар эшләнгән, күп картиналар эшләнгән Эрмитажда. Картиналар да димәк эшләнә. Ничегрәк эшләнә һуң ул? Картиналар дигәндә, мәсәлән, бына рәссамнар ничек эшләй, төрле төстәр белән эшләй. Яшмәнең мондай мөмкинлеге бармы? Безнең техника, ул флорентийский мозаика дип атала. Ул беренче тапкыр Италияннан сыккан. Оны беренче кулланганнар Италиянең Флоренция осталары. Шуңа алынып килтергән инде флорентийский мозаика дип. Беренче тапкыр Россиягә ул 19 булатта Петр Иванович Соколов Петроградтың гранильный заводынан онда укырга бергәннәр. Ул 2 ел шунда укып, шул технологияга өйрәнеп, Россиягә алып кайткан шул технологияны һәм 24 ел ул группа эшләгәннәр инде Россиядә. Улар Лондонда, Парижда выставкаларда катнашып, беренче урындар лайыклы беренче урындар яулаганнар.
Һәм безнең башкорт осталары ла ошо технология буенча эшләй димәк бүген. Әмма ләкин шул технология дип әйткәндән, инде хәзер безнең осталар шул тиклем ничегрәк дип әйтергә остарып киттеләр. Хәзер безнең эшләгән осталарның үзенең стиле бар. Ошо Башкортстанда эшләгән осталар, бездә бит осталар күп, Сибайда күп, Өфөлә күп. Именно шул теге флорентийский мозаика белән эш иткән осталар. Һәм безнең эшләгән эштәрде уже үзенең стилен танып, уже башкирский яшма дип атай башлаганнар специалистлар, белгечләр. Хәзер шул. Ягъни башкорт технология, башкорт мозаика дип әйтергә мөмкин инде бу стильдә. Ул нимәһе менән аерыла? Без реалистич якка күбрәк киткәнбез һәм ювелирлырак итеп эшләргә тырышабыз. Безнең теге бер-беренә таштырылган таштар уже күрмәй, ул авыр техника, нык техника. Былтыр, мәсәлән, Италиянан безгә кунактар килде, Өфөнең 450 еллыгына. Улар безнең эшләрне күреп, ризалаштылар һәм күпкә аерыла безнең флорентийский мозаиканы дип, башкорт мозаика дип йөртәләр диләр. Шулай ук Мәскәүдә билдәле шәхес Гиладо Андрей Якимович тоже былтыр бездә булды. Ул да зур баһа бирде безнең эшләргә һәм башкирский яшма дип йөртә алабыз дине. Ягъни буны бренд итеп тә теркәргә мөмкин. Шуга правда. Димәк, ошо башкорт яшмәһе йорты дигән төшенчә булдыру проектта асу, ошо үзебезнең эшләребездә технологияны махсус рәвештә теркәргә мөмкинлек бирә дип әйтергә мөмкин. Алла бирһә шулай булыр. Эшләр зур, максаттар зур. Һәм Ради Хәбиров был эш тиз генә башкарыла, тиз арала гына башкарылган эш түгел дине. Сынапта проект төрле күргәзмә залларыннан торгас, шулай булуы ла ихтимал. Күз алдына килтерәйек әле, ничә елдан Өфөлә ошондай махсус күргәзмә залы булыр ул. Зур рәхмәт Ради Фаритовичка, безнең хыялды тормышка ашыруына, ашырылса гына, әле ашырылмаган әле. Таш эшкәртү битне зур сыгымдар талап ителә. Шуңа без үзебезнең көч менән еңеп сыгардай эш түгел. Безнең бер картина 6 метрга 1 метр 2011 елдан эшләнә башлап, былтыргы елда 2024 елда сак эшләнә үтелде. 10 елдан ашу. 10 елдан ашу. Онда 14 ләп мастер эшләнәләр. Бу бер картина өстендә эш кенә 10 елдан ашу. Әйе. Йорт, башкорт яшмәһе йорты ничә ел эшләдер һуң? Башкорт яшмәһе йорты беренче этап, безнең бит монда этаптап килә. Башкорт яшмәһе йорты бүлмәһе. Бүлмәһендә беренче без тема итеп алдык Урал Батыр эпосы темаһы. Урал Батыр эпосында онда безнең картиналар хүрәтләнсәк, онда шул мөхәббәт темаһы, гаилә темаһы, шул мәңгелек темалар күтәреләсәк. Шул эпостан алып. Шул яшмай поезды ул картина 6 метрлы. Ул картина безнең былтыргы елда Алтын фонд Гохранга нигә конкурска бергәнек, онда беренче орын гран-при алдык. Грамота бар ул картина. Тәүсиратта ошо картина куеласак димәк. Шул картиналар буласак, һәм эргәһендә зур вазалар була, ул тоже безнең националь этник темага буласак. Һәм дә онда беренче тапкыр круговой әйтәгендә нидә вазала мозаика буласак. Ортаһында уның әйләнеп торган мозаика, уның тоже хәзер нин эшләйбез инде. Һәм башкорт стилендә бронзадан иретеп эшләнгән сулпылар буласак. Ул тоже искусство яңа алым димәк. Яңа алым. Мен күргә килә бүген үк был яшмә бүлмәһен. Бундай проектларда аткарырлык осталарыбыз yeterлекме? Осталар бүгенге көнгә шуны әдерәк дип әйтергә кирәк. Күбрәк кирәк ине. Бездә бит нәтиҗә Соколовтан һуң аны развивация иткән СССР вакытында метро төзегәндә Мәскәүдә мозаичниклар, онда архитектурный мозаика булган, зур кисәк таштардан эшләнгән. Хәзер 90-нчы елларда кызыксыну башланган, халык кызыксына башлаган ул
Камерное искусство ол цикличный. Бір қадыққанғанда да шан ұнытылған, шан қадыққанғанда да шан ұнытылған, шан екінші қадыққанғанда тұқан сыйылда башланғайында. Әлі яңынан тұлқын башланды деп айталағыз ма? Яңа тұлқын башланды, тұқан алтын сыйылда Сибайда бірінсі таш ішкәрті бойынса группа асылды. Онан көп кіна студенттар қадар таш сақтарында іштедерінде. Үфілі асыл ғайны бетінде Академия искусствоста Қатығансқа қаршы ябылды қадар. Үфілігі. Бұна әдікі оқыту етіштіруідегі предприятия әдіп атылы? Шулай оқ бүті предприятияларда өздері оқушылар алып, өздері үйретелер халықты. Әді үйреті ме? Біздің әртілді шақсан бүлме бар, оқыту бүлме, біздің оқыту сылы бар. Өдебед оқытып, өдебедге қадардар әдірлеп алады. Кімдерді қабыл етті? Кімдер келе ала әдігі оқырға? Бізге 12 яштан плюс өте әлі келе ала. Кемдің художество яғына әдірек тартымы бар, өте әлі келе ала. Кем таш ярата. Кем хүрет ярата? Кем хүрет ярата, өте әлі келе ала. Кем туған елін ярата деп әйтіргелі өстірген мүмкендер? Шулайдыр. Сөнки бұл Башқұрт яшмәһе проекты, ул безнең Башкортостанда илһөйәрләр тәрбияләү өчен айрым бер проект дип әйтергә мөмкиндер. Шулай да дип әйтергә була, сөнки Башкорт өйен дәвам иткәндә, бүлмәне дәвам иткәндә, яшмә бүлмәне дәвам иткәндә, беренче бүлмә битендә безнең теге шул этнический бүлмә, үзебезнең национальный бүлмә, икенче бүлмә битендә китәсәк Башкортстанның тарихы бүлмәһе, онда әле проект эшендә генә зур картина була, Алла бирһә, еңеп сыгалсак, зур картина булсак, аны эшләй алсак, рекорд Гиннесына индерергә буладыр аны. Уңышлар теләбез сезгә булышыгызда тизрәк Башкорт яшмәһе йорты үз ишекләрен ачсын дигән теләктәбез. Хөрмәтле тамашачылар, Башкорт яшмәһе йорты турында Артель художестволы халык кәсепләре укыту җитештерү предприятие директоры урынбасары Рөстәм Миняров мәһәйләштек. Һау булыгыз.